Тәмбаркат исәнмесез, хөрмәтле укучылар. Без сезнең белән чираттагы физика дәресенең практик өлешен башлап җибәрәбез. Һәм менә беренче мәсьәлә. Механизмнар ярдәмендә көчтән 4 тапкыр отыш алып, йөкне бау белән 1 метр биеклеккә күтәргәннәр. Бу эшне башкару өчен бауның икенче башын ничә метр биеклегендә күчергәннәр? Бу мәсьәләгә җавап әлбәттә механиканың алтын кагыйдәсе. Әгәр дә без көчтән 4 тапкыр отыш алабыз икән, димәк без юлдан 4 тапкырга отылабыз. Һәм әгәр дә безнең йөк 1 метрга хәрәкәт итә икән, шул ук вакытта без 4 метрга хәрәкәт итәргә тиеш булабыз. Ягъни җавап 4 метр. Киләсе мәсьәлә: 100 ньютон көч куеп 50 килограммлы йөкне күтәрү өчен рычагның иңсәләре нинди чагыштырмада булырга тиеш? Мәсьәләнең шешелешен сез экраннарда күзәтә аласыз. Димәк, 50 килограмм ул 500 ньютон. 100 ньютон белән 500 ньютонны тигезләү өчен көчтән 5 тапкырга отыш алырга кирәк. Димәк, таяну ноктасын рычагның иңсәләре 5-кә 1 чагыштырмасында булырлык итеп урнаштырырга кирәк. Киләсе мәсьәлә: эшче күчмә блок ярдәмендә йөкне 7 метр биеклеккә күтәргән. Моның өчен ул 160 ньютон көч куйган булса, ул күпме эш башкарган? Экранда мәсьәләнең шешелешен өйрәнә аласыз. Күчмә блок көчтән 2 тапкырга отыш бирә. Димәк, йөкнең авырлык көче 320 ньютон. Бу көч үткән юл 7 метр. Димәк, башкарылган эш 7 тапкыр 320 тигез була 2240 джоуль. Шуны ук башкача шиша алабыз. Күчмә блок көчтән 2 тапкыр отыш бирә. Димәк, эшче йөкне 7 метрга күтәрү өчен үзе бау өчен 14 метрга күчерергә тиеш булган. Һәм моның өчен ул 160 ньютон көч куйган. 160 тапкырланган 14, шулай ук 2240 джоуль килеп чыга. Шулай итеп, хөрмәтле укучылар, чираттагы дәресләребездә без сезнең белән гади механизмнарның ничек итеп көчтән отыш алырга мөмкинлек биргәнен карап үттек. Шул ук вакытта без көчтән отыш алсак та, эш ягыннан без отыш ала алмыйбыз. Без башкарган эш һәм җисем башкарган эш алар үзара тигез булып кала. Киләсе дәресләрдә без сезнең белән физика фәненнән тагын берничә мәсьәлә белән танышып үтәрбез. Бүгенгә исә чираттагы дәресебез дә ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр исән-сау булыгыз.